Xayrlı gün, hürmetli tamaşaçılar. Tatarstan 24 kanalında Medeni Ağartu tapşuğı. Ham sizni selamlayman Gülüse Sıngatulina. Bugünkü әңгәмәбез яңа буын шигъриятенә багышланыр. Мин кояш эзлимен. Һәр көннән, һәр кемнән һәм төннән. Без эзләмибез, чөнки кояш безнең студиябызда. Мәдәни агарту тапшыруының бүгенге кунагы кояштай җылы, якты, нурлы шагыйрь Эльмира Җәлилова. Исәнмесез, хәерле көннәр. Исәнмесез, Гөлүсә, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүгенге шигър шигъриятенең иң күренекле шагыйрьләренең берсе ул сез. Сөйләп китегез әле, ничек шигырьләрегез туа, кайлардан илһам аласыз? Шигырьләр аның төгәл генә туган урыны, вакыты, я булмаса шарты юк. Ул менә үзеннән үзе күңелгә ниндидер юллар килә. Аның сәбәбе төрле булырга мөмкин. Кемнеңдер карашы, кемнеңдер сүзе, я булмаса бүгенге дөньядагы ниндидер вакыйгалар. Менә шушы әйберләр күңелгә ниндидер орлык сала. Минем гадәттә ул 1-2 юл булып килә. Һәм менә шул 2 юл бөтен тыңгылыкны алып, утырып язганчыга кадәр бер тыңгыда, бер йокыда бирмичә яшиләр күңелдә. Алар яшәргә мөмкин 1 айда, ярты елда, язылмаска мөмкин. Һәм инде аның 1 сәгате суга шигырь утырып языла шул минутта. Кайдан илһам аласың, мөгаен яшәүдән, һәр көннән, һәр төннән, һәр кемнән хәтта. Һәр Шигырьдәгечә. Нәкъ шигырьдәгечә. Мин кояш эзлимен һәр вакыт. Кешеләрдән дә, дөньядан да, һәр көннән менә. Кояшлы көн ул инде үзе ниндидер бер бәхетле булырга сәбәп. Килешәм. Ялгышмасам, сез беренче шигырегезне 6 яшегездә әбиегез белән чәй табыны артында утырганда язгансыз. Менә шуннан соң иҗат юлыгыз ничек башланып китте? Гөлүсә, аны иҗат юлы ук дип әйтү, шундый зур итеп әйтү инде, менә бөтен мәктәп балаларыныкы кебек укытучы апа кушканга языладыр шигырьләр башта. Аннары инде ул ниндидер бер гадәткә кирип китте. Аны инде син ниндидер теге мин иҗатка килим әле, мин шигырь язым әле дип язмыйсың, язам да дәфтәргә теркәп барам. Аннары инде район гәҗитенә җибәрә башладым. Безнең Актанышта бар бик зур шагыйрь Илфак Ибраһимов, Мөхәммәд Мирза, мин аны үземнең остазым дип исәплим. Һәм менә ул Агыйдел дулкыннары дигән безнең әдәби берләшмә оештырган иде. Әни мине җитәкләп шушы оешмага алып төште. Һәм менә шушында Илфак абый безгә ничек дип әйтим, шигырь язарга өйрәтте дисәң дә була инде. Ул безне тыңлыйдыр, үзенең киңәшләрен бирәдер. Без анда инде мәктәп укучылары да, зуррак яшьтәгеләр дә бергә утырып, шулай шигырьләр турында фикер алышадыр. Һәм менә шушында Илфак абый инде миңа әйтәдер, Эльмира, менә бу песи баласы турында, яз турында язган шигырьләр, әлбәттә ул һәркемнеке дә була. Ләкин синең дәфтәреңнең арткы ягында, ул чынлап та шулай, шундый калын общий дәфтәр инде, аның алдагы шигырьләр шулай бөтен балаларда яза торган шигырьләр, артында аның шулай әйләндереп дәфтәрне минем беренче мәхәббәт шигырьләре бар. Мин белмим, Илфак абый аны каян тоеп алган, каян белеп алган. Мин аны хәтта үземә дә кычкырып укымыйдым. Һәм беренче менә шулай ул мине бастырып инде, укылы менә шул дәфтәреңнең артындагы шигырьләрне диде инде. Минем андагы каушауларым, тотлыгып беттем, янып чыктым, ләкин укыдым. Илфак абый әйтте, Эльмираның менә булар шигырьләр дип. Тегеләре укытучы апа кушканга язылган, менә булар аның өчен шигырьләр. Күңелегездән чыккан шигырьләр. Үзегез ничек уйлыйсыз? Эльмира Җәлилова шигърияте башкалардан нәрсәсе белән аерыла? Менә бу сорауга мөгаен мине укыган кешеләр дөресрәк җавап бирер иде, ләкин менә минем әйтәсем килә, мин моңа кадәр берәр ел ярымга кадәр мин шигырьләрне язылган сайын язадырым. Менә шигырь килде миңа, мин утырам язам. Бүген мин менә инде 1 елдан артты бу халәткә яза алмый кала алмасам гына язам. Менә ул яндырып бетерсә генә, менә ул тынга капланса гына, менә ул ничек дип әйтим инде, шул кадәр каты авыртырса гына, чөнки бүген безнең шундый заман, сүздән дә күп әйбер юк, тынычлык кына юк дөньяда. Ниндидер тынлык телим. Һәм менә шуңа күрә мин күп очракта бүген мин инде менә әле күптән түгел генә бер тулы блокнот шигырьләрне языла башлап язып бетмәгән, кайберләре инде язылып беткәннәрен дә җыртып бетердем, чөнки
мөгаен әгәр алар язылып бетмәгән икән һәм каядыр чыкмаган икән, димәк аларның кирәге шул кадәр генә булган. Димәк, актуаль да түгелдер бәлки. Бәлки актуаль да түгелдер. Бәлки инде мин ул әйберләрне үтеп киткәнмендер хәзер ничектер. Һәм шуңа бүген язмый кала алмасам гына, инде менә шул 2 юл һаман сайын башымда әйләнеп йөрсә генә, мин язам. Бер язмагызда сез шигырь ул минем күңелемдә язылган драма яисә мелодрама дип әйткәнсез. Димәк, инде барлык шигырьләрегездә дә сезнең чагылыш бар. Димәк, барлык шигырьләрегездә дә сез үзегез турында язасыз булып чыгамы? Мин дөрес сөйлимме? Гөлүсә, дөрес. Миннән сорыйлар менә очрашулар вакытында шигырь каләм кыштырдаткан бүгенге көндәге балаларга нәрсә киңәш итәр идегез? Мин бер генә киңәш әйтәм. Сез һәр вакыт үзегезнең күңелдәгесен языгыз. Менә бүген сезнең күңелегезне нәрсә авырттыра, я булмаса нәрсә аңа канат куя. Актуаль тема булсын әле дип эзләп түгел. Ул ниндидер калыпларга туры килсен әле дип түгел. Нәрсә сезгә тия, бары тик шул хакта гына. Минем шигырьләрдә, бәлки менә Эльмира Җәлилованың иҗаты нәрсәсе белән аерыла дигәндә, миңа кайчакта менә шулай бер юлы булды шундый хәл, урамда барганда миңа бер хатын кыз килә, һәм минем кулымнан тотып ала һәм әйтә: "Сез мине каян беләсез?" Ә мин беренче күрәм аны, мин аптырап калдым, юк, мәйтәм, мин сезне белмим. Ничек мине белмәгән килеш, син минем язмышымны язасың шигырьләреңдә. Мин әйтәм, мин әйтәм, мин үземнең язмышымны язам, ләкин ул кемдәдер аваздашлык таба. Мин аңа бәлки бер мәгънә саламдыр, ләкин ул сүзләр башка кешегә башкача аңлашыла. Ул анда үз нуктасын куя, үз өтерен куя. Бар бит шундый җөмлә теге, өтерен куйсаң, нуктасын урыннан алып куйсаң, аның бөтенләй мәгънәсе үзгәрә. Шигырьдә дә шул ук хәл. Ләкин менә бу аңлата никадәр сүзләрнең көче бар. Кешенең күңелендә аның исән икәнлеген искә төшерерлек көче бар сүзләрнең. Менә шундый очраклар булганы юкмы? Менә шушындый темага миңа шигырь язып бирегез әле, минем белән шундый вакыйга булды. Менә шундый шигырь тыңлыйсым килә, шундый шигырь ишетәсем килә дигән мөрәҗәгать булганы юкмы? Бәлки җыр сүзләрен сораучылар юкмы алай? Бик күп шигырь язырга сораучылар, үзләренең шәхси эчке серләрен сөйләүчеләр. Менә без бит инде һәр социаль челтәрләрдә аралашабыз. Ләкин мин әйтәм, бар язганым. Мәсәлән, шундый очрак булды, бер кыз әнисенә багышлап шигырь сорады. Һәм мин инде икеләнеп калдым, чөнки мин үзем кичермәгән әйберне яза алмыйм, һәм сорадым инде: "Мөмкинме сез миңа әнигезне, үзегезнең әнигезне, әниләр бөтен кешедә, мәсәлән, синеке үзеңә иң әйбәте, иң матуры, минеке үземә иң матуры, ләкин аларның һәрберсенең дә аерым бер үзенчәлеге бар. Ниндидер аның бер үзенә генә хас сыйфатлары бар, һәм ниндидер мизгелләр бар. Менә шушы әйберләрне миңа ул кыз сөйләп бирә. Һәм мин аны менә кино кадрлары кебек күз алдымнан кичерәм, һәм без ул шигырьне яздык. Ул шигырь инде социаль челтәрләрдә бик популяр булды. Ул чынлап та мин аны кичереп яздым. Ул әйткән теге әни турында шигырь генә языгыз дигәнгә түгел, ә үзем шул әйберләрне кичердем. Мин аны кино караган кебек, менә ул кызның сөйләгәннәреннән. Шундый очраклар була. Кайчак инде мин булдыра алмыйм. Мин менә моны кичерә алмыйм, мәсәлән, сез кичергән әйберне, һәм гафу итегез, мин яза алмыйм дип әйтәм инде. Җырларда да шулай. Җырларда мин инде гомумән минем шундый гадәтем бар, бәлки кире диләрдер, бәлки усал диләрдер, белмим. Ләкин мин бер кайчанда язасым килмәгәндә, җырчыга күңелем ятмаганда, я булмаса, мәсәлән, аның җырлаган җырларының сүзләре мине бөтенләй дә илһамландырмаса, һәм аңласам бу җырчы өчен сүзләр гомумән мөһим түгел икәнен, мин юк дип әйтәм. Үзегез дә әйтеп киттегез бит инде, хәзерге вакытта интернетта шигырьләр бик тиз таралып китә. Чыннан да менә сезнең үзегезнең дә шигырьләрегез интернет киңлекләрендә бик популяр. Ничек уйлыйсыз, халыкта шигърияткә карата кызыксынуны ничек арттырырга? Менә интернетка кадәр үк, мин белмим, менә әйтәм бит, менә мәктәптә укыганда ук менә шушылай мине Мөхәммәд Мирза күреп алды. Мөхәммәд Мирза күреп алуга, ул минем шигырьләрне инде Казан утларына тәкъдим итте, анда мине Рәдиф Гаташ күреп алды. Минем ничектер, мин үземне һәр вакыт әйтәм, мин бик бәхетле автор, мин бер кайчан да шигырьләремне кеше укымады, ничектер популяр булмадым дигән интернетка кадәр үк минем андый уем юк иде. Мин аны ничек популярлаштыру
турында бүген ниндидер фикерләр әйтәлермен дип уйламыйм, ләкин әгәр дә чынлап та кешене бит аны алдап булмый, кешегә мәҗбүри укытып булмый. Менә бүген мәсәлән интернетта ниндидер фестивальләр, конкурсларда һәм инде гомумән видео буларак яздыралар. Китап радиосына барам шигырьләр яздырырга. Бу шигырьгезне бу автор укыды инде, бу шигырьгезне бу автор укыды инде. Шигырьләр, менә мин һәрвакыт әйтәм, синең үзеңнән тыш яшәсә генә аның кыйммәте бар. Ул шигырьләрне башкалар үзләренә якын алып һәм аны үзләренең бүгенге көндә күңел дәфтәре бит инде без яшь вакытта барыбыз, дәфтәрләргә күчереп язадыр ошаган шигырьләрне. Бүген инде аны безнең яшьләребез дә, өлкән яшьтәгеләр дә социаль челтәр битләренә күчереп куя. Шул очракта гына шигырьнең гомере бар. Аны популярлаштыру, ничек дип әйтим, аны калдыруның бер генә ысулы бар. Кеше күңеленә барып җитәрлек булырга тиеш ул. Килешәм. Сезнең бит инде шигырьләрдән кала әйтеп киткәнегезчә җыр сүзләре язасыз. Аларны берсеннән берсе популяр җырчылар башкара, әйтик Салават Фәтхетдинов, Филүс Каһиров һәм башкалар. Һәм миңа калса, җанымда яз булып кала әле җыры аерым бер игътибарга лаек. Чөнки әлеге җырның язылу тарихы да үзенчәлекле бит инде. Сез әлеге җыр сүзләрен Рөстәм Закиров сәхнәдән китәм дип торган мәлдә иҗат иткәнсез һәм әлеге шигырегез аша сез аны яңадан сәхнәгә кайтаргансыз һәм алай гына да түгел әле ул хәтта үзенең концертларында оештыра башлаган. Тормышыгызда тагын шундый очраклар булганы бармы? Бәлки тагын берәрсен шулай иҗатка канатландыргансыздыр. Менә мин әйтә алмыйм, әлбәттә, Рөстәм сәхнәдән китәргә җыенган булдым икән, ләкин аның шундый иҗади тәнәфес, ул һәр кешедә була. Минем үземдә мәсәлән 12 ел булды, мин бер юл шигырьдә язмадым. Һәм инде әлбәттә аңа этәргеч булды. Менә шушы Фирзә абыйның язган җыры, аны беренче җырым чыкты, аны Салават җырлады. Һәм монда инде җыр өлкәсенә кирип китәргә бу инде нәрсә дип әйтим, пропуск иде инде. Җырларның тарихына килгәндә, бик күп минем тарихлы җырларым. Мәсәлән, әти кайтып килә басудан без аңа быел клип ясадык. Ул менә минем нәкъ әтием турында язылган җыр иде. Аны Алия Исрафилова шулай ук үз әтисенә багышлап инде. Башка менә мәсәлән җыр белән кемгәдер канат куйган, мин бик яратам яшь җырчылар белән эшләргә. Мәсәлән, Зарина Хәсәншина, Зөлфирә Шәйдуллина, мәсәлән, беренче кар җыры белән ул кайчандыр сәхнәгә чыккан иде. Һәр берсенең үзенең бер тарихы бар һәм шулай ук кайсыдыр җырлар белән кемнеңдер тәнәфестән соң, кемдер мәсәлән җырлар яздыра, алар популярлаша алмый. Менә бу җыр андый очраклар әлбәттә бар җыр язганда. Чөнки минем зур бәхетем бит, мин Фирзә абый Мортазин белән иҗат иттем. Инде ул язган җырлар үз әйтмешли безнең җиннәр туры килгәндер инде. Ул ничектер шулай халыкка да якын иде, җырчыларга да якын иде. Һәм бик тиз популярлашып та китә. Мин инде аның бөтен сәбәбен Фирзә абыйда күрәм. Аңлашылды. Кайчандыр шагыйрьләр мәдәният йортларында шигъри кичәләр үткәреп, халык җыя алайды. Хәзерге вакытта нишләптер мондый шигъри кичәләр үткәрелми. Бу ни сәбәпле, ничек уйлыйсыз? Мин беләм, сез үзегездә Апа җирлегендә берничә тапкыр мондый кичәләр үткәргән идегез. Безнең райондашлар шундый ошатып сезне әле дә исемдә хис кичерешләрен гел уртаклашып тордылар. Ни өчен хәзер мондый кичәләр юк? Мине мәсәлән, әгәр дә чакырсалар, мин һәр вакыт очрашуларга ачык. Ләкин мәсәлән, элеккеге чорлар ничек булгандыр? Мөгаен аны бәлки Союз аның белән шөгыльләнгәндер. Ләкин шагыйрь кешегә менә бу оештыру эшләре белән шөгыльләнү гомумән бик ят әйбер. Мин китабым чыкканнан соң, аудиодиск чыкканнан соң мондай чараларны оештырдым. Һәм инде мин әйтмәс идем, теге кешеләр моңа сусамаган кешеләргә кирәк түгел. Кирәк ул әлбәттә, ләкин мәсәлән безнең өчен менә шушы оештыру эшләре ул шул кадәр, ничек дип әйтим, бик каты энергияне суыра торган әйбер. Апаста булдым, Арчада, Актанышта, әлбәттә моны оештыручыларга моның өчен зур рәхмәт. Бәлки ул беләсезме, менә хәзер булмавы аның ярамады бит инде моңанчы без инде бикләнеп утырдык. Әлбәттә, мин уйлыйм, мондый чаралар халыкка кирәк дип, әйе.
Менә сез Рүзәл Мөхәммәтшин, Луиза Янсуар һәм башкалар шигърият дөньясына бер буын булып килеп кирдегез. Хәзерге вакытта өметле яңа буын күренәме? Яңа исемнәр ишетеләме шигърияттә? Бар бит безнең Калиб яңа буын җыены. Менә ул әле күптән түгел генә үткәрде яшьләрне җыеп, яшь шагыйрьләрне җыеп, яшь прозаикларны җыеп, яңа дулкын проекты. Һәм инде монда җиңеп чыкты 15 яшь автор. 15 яшь автор. Димәк, язучылар бар. Ул язучылар киләчәктә дә шагыйрь булып калырлармы? Ансы инде аның вакытка һәм ниндидер сәбәпләргә бәйле. Ләкин мин бүгенге көндә 2 яшь авторны даими укып барам. Ул Миләүшә Гафурова һәм Гүзәл Закирова дигән яшь шагыйрьләр бар безнең. Мин аларның иҗаты өчен бик горурланам һәм яратам аларны. Үзегез яшь шагыйрьләргә нинди шагыйрьләрне укырга киңәш итәр идегез? Беләсеңме, Гөлүсә, менә һәр кемнең үз авторы була. Мәсәлән, минем ишеткәнем бар Бродскийны укып шагыйрь булган кешеләрне, кемдер Миңнуллинны укый. Мин әйтә алмыйм, мәсәлән, мин әйткән автор кемгәдер шагыйрь булырга булышалыр дип. Мин әйтәм, үзегезнең авторыгызны тапканчы, барысын да укып карарга кирәк. Ул татар шагыйре дә булсын, урысныкын да укырга кирәк. Һәм инде чит ил авторларына да әлбәттә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Язарга теләгән һәр кеше иң башта укырга тиеш. Ничек уйлыйсыз, яшь шагыйрьләргә бүгенге көндә нинди темалар якын дип уйлыйсыз? Аларны нинди темалар борчый? Ул шигърияттә бөтен темадан мәхәббәт аркылы ачыла. Бүгенге шигърияткә килгән яшьләрдә искәрмә түгел, ләкин алар шушы теманы яңаша ачалар. Бик ошый миңа менә аларның шикләрне узулары. Ул ритм ягыннан булмасын, рифма ягыннан булмасын, тема ягыннан булмасын. Алар һәрвакыт шикләрне бәреп чыгалар. Бик ошый мин яшьләрне күзәткәндә менә шушы әйбер. Димәк, алар эзләнүдә. Эзләнүдә һәм һәрбер заман үзенчә булырга тиеш. Аның әдәбияты да яңаша булырга тиеш. Мин яңалык өчен, эзләнү өчен, эзләнгәндә каядыр барганда гына кызык әйбер табып була. Бер урында топтанып, классикларны уку әлбәттә әйбәт, ләкин аларга иярергә кирәк дигән сүз түгел бу. Без яңалыкка барырга тиеш. Ниндидер яңа вакыйгаларга. Ни кызганыч, тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашып килә. Әңгәмәбез ахырында сездән искиткеч берәр шигырь ишетсәк, бик шат булыр идек. Рәхмәт, Гөлүсә, мин инде сезнең рөхсәттән ул шигырьне укыйм, яттан белмим. Әлбәттә. Сап-салкын яз. Шундый матур быел диеп йөргән чакта, йөрәгемне нидер чакты. Соңгы сүзләр. Күзән җыерды да җанны туңдым гына, җилегемә чаклы. Соңгы сүзләр. Бушлык күңеленнән язгы быздай кубарылып купкан. Аңларсыңмы мине? Юкмы? Белмим. Мин күптәннән кешеләрдән куркам. Син арала мине бу сүзләрдән, мин болай да язгы карны йырып тәмам арган. Юкса, бер адымга якынаям сиңа, 2 адым ерагая барам. Рәхмәт. Искиткеч. Тагын бер кат сезгә бик зур рәхмәтебезне әйтәбез бүгенге көнегезне безнең белән үткәргәнегез өчен. Сезгә иҗади уңышлар һәм киләчәктә дә сездән үзегез кебек гүзәл шигырьләр көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт, Гөлүсә, чакыруыгызга. Сезгә яңадан яңа уңышлар, бу яңа татарча тапшыруны алга таба сөрүдә, чөнки исеме шундый мәдәни агарту һәм уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы булды. Һәм мин Гөлүсә Сыңгатуллина барыгызга да уңышлы көннәр теләп саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр.